Бу Казандагы 18-нче татар гимназиясендә укучыларның әти-әниләре. Балалары өчен белем йортында гап-гади шартлар булмау аларны иң борчыган мәсьәлә. Безнең шушы 18-нче татар гимназиясе менә шушы зданиедә 1-дән 4-нче класска кадәр балаларны укытыр өчен генә яраклаштырылган. Менә 5-тән алып 11-нче сыйныф укучылары 2-нче зданиягә шушы кармы, буранмы, бузлавыкмы шушы урам аша ашарга йөриләр. Хәтта студентлар да бинадан бинага йөреп укымыйлар. Ярлык. Балаларның бер бинадан икенчесенә йөрүен үзебез күрдек. Көнгә берничә мәртәбә чыгып керәләр. 18-нче татар гимназиясендә 610 бала укый. Башлангычлар менә шушы элекеге балалар бакчасы бинасында укый. Ә өлкән сыйныфлар күршедәге 42-нче мәктәпнең бер өлешендә. Монда укучылар хезмәт, җыр дәресләренә, ашханәгә, спорт залга, башлангычлар бинасына керергә мәҗбүр. Чөнки 42-нче мәктәптә ашхананы да, спорт залын да гимназия балаларына биреп тора алмыйлар. Булай да 13 кабинетны арендага биргәннәр. Моннан үз укучылары җәфалана, 2 сменага бүлеп укытырга туры килгән. Ә бирмәсәләр 18-нче гимназия балаларына бөтенләй урын калмас иде. Ничә тапкыр бу бинадан икенче бинага йөрибез. Шуның өчен зуррак спортзал кирәк булыр. Ашхана без кичкенә. Ашхана 46 урынга исәпләнгән. Көн дәвамында 15 тапкыр менә шулай тула ул. Проблемкада да шулай кирәк булабыз без. Даже безнең укытучыларыбызга утырып ашарга урыныбыз да юк. Монысы спорт залы, ул 35 квадрат метрлы. Монысы акытлар залы. Гимназиядә химия, физикадан лаборатория кабинетлары да юк. Тәҗрибәләрне үзебезнең класска кереп эшлибез. Һәм шунда төрле экспериментлар үзебезнең класста эшлибез. Идел буе районындагы бу гимназиягә башкаланың төрле почмакларыннан килеп укыйлар. Быел 1-нче сыйныфка 94 бала кергән. Шуннан артыгын алырга мөмкинлек юк ди җитәкчелек. Әзерлек төркемнәрендә хәзердән уку 100 бала. Димәк, киләсе уку елына без ул 100 баланы ала алмаячакбыз, чөнки безнең кабинет юк. Монда тырышалар бирергә ата-аналар балаларын. Нигә? Чөнки ул гаиләләрдә тел югалып бара. Монда әле ул тел ничек тә булса кала, аңлыйсызмы? Татарча китабын күрә ул, татарча тәрбия ала ул. Әлбәттә, без бу мәктәпкә килгән вакытта бинаның кичкенәлеген дә белдек, шартлары юк икәнен дә белдек. Шулай да, монда аерым бер мөхит, монда аерым бер коллектив. Янкырма булса, шартлар булыр иде ди әти-әниләр. Аны салыр өчен урын бар. Проект буенча ул менә шушында мәктәп бакчасында булырга тиеш. Ләкин аның төзелә башлавын монда 14 елдан бирле көтәләр. Янкырма сорап әти-әниләр төрле оешмаларга нинди генә хат юлламаган. Җавап бер, акча бүленмәгән. Кайчан буласы да билгесез. Узган ел Казграждан проект оешмасы проектын ясаган. Анда киң коридорлар да, заманча актлар залы да, ашхана да, спорт залы да каралган. Смета буенча 400 миллион сум күләмендә акча кирәк икән. Кәгазьдәге кайчан гамәлдә булыр дип хәлне аңлатуны сорап, без Казан башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Мәгариф идарәсе тарафыннан президент аппаратына һәм дәүләт советына хатлар язылды. Шушы эшләрнең тизрәк башкарылуы өчен безнең инде проектыбыз бүгенге көндә хәзер һәм экспертиза да узды. Инде бүгенге көндә ГИСУга тапшырылды. ГИСУ чиратында хәзер инде акча бүленеп бирелгәннән соң тендерлар игълан ителәчәк һәм эшләр башкарылачак дип өметләнеп торабыз. Бу эшләрнең кашан төгәл генә башкарылачагын беркем дә бүгенге көндә әйтә алмый. Шулай туры килде ки, бу атнада парламентта киләсе ел казнасы турында зур сөйләшү булды. Туган телне саклау мәсьәләләренә финанслар кирәклеге дә аерым билгеләп үтелде. В послании президента Государственному совету 21 год назван годом родных языков и согласия. Наверняка это потребует проведения масштабных, серьезных инициатив, уже поступает, в том числе и в парламент, и в правительство, предусмотреть какое-то возможное финансирование таких мероприятий, чтобы этот год не остался просто озвученный президентом, а реализовать те желания, которые были высказаны Рустам Нургалиевичем. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов туган тел өчен өстәмә акчалар булмау турында финанс министрыннан кызыксынды. Өстәмә чыгымнар эзләргә әзерме бу мәсьәләдә, чөнки елны нәтиҗәле итәргә кирәк бит инде. Рәхмәт соравыгыз өчен, Марат Гулч, сезнең белән бергә бер рәттән һәр вакытта әзер. 3 ел элек шулай акча табыла. 2017 елда Казанның Яңа Савин районындагы 13-нче татар гимназиясе яңартыла. Шул ук елны Киров районындагы 15-нче татар гимназиясе дә капиталь ремонт программасына керә. Хәзер алар яңаларыннан аерылмый да кебек. Гәрчә алардагы шартлар 18-нче гимназиядәгедән отыштырак та иде кебек. Һәр хәлдә балаларга мондагы шикелле 2 бина арасында йөрергә туры килми.
18-нче гимназия проблемалары турында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясендә дә беләләр. Анда әйтүләренчә, янкырма кирәклеге турында бу атнада президентка җиткерелгән. Хәзер иң югары дәрәҗәдә хәл ителүен көтәләр. Кем белә, бәлки бу юлы без кузгалыр. Алда бит туган телләрне саклау елы. Ата-аналар да шуңа өметләнә. 89 медалист укып чыккан, 25 фәннәр кандидаты бар. Мәктәп Кулгали урамында урнашкан. Якын тирәдә милли белем учреждениеләре юк. Шуңа күрә әти-әниләрнең көтүен аңларга була. Менә бу көндә без ярдәм сорыйбыз. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.